83 yıllık tarixi bulgan Tataristan Dövlət Jır һәм бию ансамблінің шығыш ясамаган урыны калмагандыр. Элек кайбер авылларга килгәч, идәнгә басарга куркыта иде диләр. Хәзер кая барсаң да заманча, хәтта аяк киеме дә таймый. Күп авылларда булдык. Шундый мотор мәдәният йортлары, без инде менә икенче, өченче атнабыз китте концертлар. Бик күп авылларда шундый мәдәният йортлары ачтык. Утыргычлар да йомшак, акустика да шәһәрдәге сыман, хәтта артистларның җырлаганы урамга кадәр ишетелә. Безнең быел 37 авыл клублары ремонтлана. 17 клуб яңадан төзелә. Шуңа бик зур эш. Шәһәрдән шундый концертлар килүе, яңа клубларда Алла берсә беренчесе һәм соңгысы булмас дип уйлыйм. Хәзер күрше авыллар ярыша эшләмәкче, әмма бу ак көнләшү диләр. Безнең менә ул якида хатирә ансамбле бар. Ул буларда да булыр дип исәплим мин. Алла берсә мондый яхшы клублар булгач. Нәселләре Уразыдан булган якташлары да кунакка кайткан. Ачык, якты. Кеше җирле дип уйлыйм, чөнки монда бик укымышлы кешеләр. Бигрәк тә китапханәгә күп кеше килер дип уйлыйм. Элек-электән төрле чаралар үткәрелеп килә иде. Китапханәгә дә балалар да, өлкән яшьтәге кешеләр дә йөри һәрвакытта да. Уразының моңа кадәр мәдәният йорты булмый, башлангыч мәктәп һәм ФАП белән бергә утыралар. 50 кешегә исәпләнгән яңа бинаны майда сала башлыйлар. Бар тик шатлыклы вакыйгалар уңайыннан гына җыелырга язсын дип бүген күгәрченнәр дә очырдылар. Эх, сез матур кызлар! Бу мәдәният йорты үзенә күрә дуслык символы да, чөнки якын тирәдә 2 татар, 1 рус һәм 1 мари авылы урнашкан, димәк бәйрәмнәр дә уртак булачак. Мәдәният йорты янәшәсен инде матурларга да өлгергәннәр. Менә шушындый берсеннән берсе хуш исле матур чәчәкләр утыртканнар. Янәшәдә генә шыршылар үсеп утыра, тагын 3 айдан аны яңа ел бәйрәменә бизиячәкләр. Яшелүзән районыннан Руслан Хусудинов, Ринат Сафин, Яңа гасыр каналы. Көтелмәгән кунак көттереп кенә интернет челтәрләренә дә килеп җитте. Хәзер бу фильмның барлык серияларын ТНВ.ру сайтында карап була.